Сирек, әмма күңелгә якын очрашулар бу. Күптәнге хезмәттәшләр бер урынга җыелды. Залда матбугат аксакаллары, республика телевидение яшуның нигезендә торган шәхесләр, радионың күренекле хезмәткәрләре. Лайыклы ялда булсалар да, күбесе хәзердә каләмен тибрәтүдән туктамый. Журналистиканың карифеларын җыйдык. Алар әлбәттә безне сүз яратырга, сүз белән эшләргә, сүзне дөрес аңлатып, фикер тапшырырга өйрәттеләр. Алар инде безнең укытучылар, укытучылар һәрвакыт безнең йөрәктә. Мәртәбәле кунаклар арасында ветеран журналист Мәхсүм Гәрәев та бар. Ул киләсе елга 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Беренче мәкаләсен 6-нчы сыйныфта укыганда Кызыл Татарстан газетасында бастырган. Мәхсүм абый әлеге һөнәрдә ярты гасырдан артык булса да, 1961 елның 12 апрелендәге вакыйга аеруча истә калды ди. Баш редактор егеткә Юрий Гагаринның галәмгә ачуы турында материал әзерләргә кушкан. Башыма уй килде. Киттем мин бала тудыр йортына. Bu tünde malay tuğan iken. En iyisi bilen körüp süyleştim. Hem min ana takdim esadan meytem bana gani yürü isimi koşarga gerek. Мәхсүм Гәрәевнең хезмәттәше Харис Закиров журналистик өлкәсендә 50 ел эшли. Татарстан турында журнал чыгарган, дистәләгән китап язган. Журналист булуым белән горурланам ди ул. Адам баласы бит инде үзеннән соң нинди дә булса эш калдырырга тиеш. Мин журналистикада Күп эшләгәчтен, узак эшләгәч, күп кешеләр белән аралашкач, мин канагат инде. Очрашуда Алпат журналистлары яшьләр белән тәҗрибә уртаклашты, үз киңәшләрен бирделәр. Өлкән яшьтәге журналистларыбызның, остазларыбызның менә сүзгә карата, эшкә карата, фактка карата менә мөнәсәбәт, аңа карата алымнар, алар үзгәрмәде дип әйтергә була. Бәйрәм бүләге буларак концерт күрсәттеләр. Ветераннар каршында Казан мәдәният институты студентлары чыгыш ясый. Өлкәннәрне җырлары белән Динира һәм Ризат Рамазановлар да шатландырды. Мондый очрашулар хәзер матур гадәткә әйләнде ди бәйрәмгә килүчеләр. Рания Абдрахманова, Лиана Бәхтиева, Рамил Шәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.